Сәлем, музыкаль койма хит-парадын яратып караучы дусларыбыз. Исәнмесез, саумысыз, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Байбулат, Назлыгөл Сөнгатова һәм алдагы 1 сәгатьне бик күңел итеп TMTV-да уздырып җибәрбез. Мин атнаның иң популяр җырларын, аларның клипларын бергәләшеп билгеләрбез. Шулай итеп, без башлыйбыз. Хөрмәтле тамашачылар, музыкаль койма хит-парадының алтын составына тагын бер резидент өстәлә. Һәм ул Гөлдания Хайруллина. Премьераны каршы алабыз. Куям пайшак өмірінің озғанына, өзілерім гіне қалалар юларның тозанында. Сезілмейші өтіп кетті тағын бір елғандырым, қартайған кірікті түгел, хаманда еш күндерім, қартайған кірікті түгел, хаманда еш күндерім. Да булмас мәңгі яшәп дөньяда, сөенеп узарга язсын Худай биргән юллардан, тормыш дигән юллардан. Сизелмичә үтеп китте тагын бер елгандырым, картайган киректә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган киректә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер Партайған кебекте түгел, хаманда яш күңелем, партайған кебекте түгел, хаманда яш күңелем. Яман суйларны куып, ерак-кырак читтәрәк, хыялый уйлар эчендә типсенәле дим йөрәк, типсенәле дим йөрәк. Сизелмичә үтеп китте тагын бер елгандырым, картайган кебектә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебектә түгел, һаман да яшь күңелем. Сизелмичә үтеп китте тагын бер елгандырым, картайган кебектә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебектә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебектә түгел, һаман да яшь күңелем, һаман да яшь күңелем. Картайган кебектә түгел, һаман да яшь күңелем. Эстрадабызның матур җырлы гаиләсе Рафина Ганиуллина белән Разил Камалов күптән түгел яңа җырларына клип төшергәннәр. Әлеге җырны алар 9 ел бергә торулары хөрмәтенә чыгарганнар. Һәм сүз уңаеннан 7 август көнне аларның туй көннәре икән, инде матур дата. Бу клип белән генә шикләнеп калмыйлар. Планда тагын бер клип. Анысы инде Разил үзе генә уйнап төшәргә уйлый икән. Бу яңа клипларны көткән арада дуслар, әйдәгез әле без Рафина белән Разилнең TMTV премиясендә чыгышларын бергәләшеп карап, искә алыйк.
olsun güller canımda. Seni oylamaktan benim dağım, seni güne suyup yanla yürek. Kıyasıman baldırışır canım, iksin güne girek, bana seni girek. Seni oylamaktan benim dağım, seni güne suyup yanla yürek. Kıyasıman baldırışır canım, iksin güne girek, bana seni girek. Yuga türüle, bәхеткә күмелә, ярсы йөрәк җаным елмайгына. Кышта ешан бала калсам кулыма. Сине уйлап ата минем таңым, сине генә сөеп янна йөрәк. Кояш сыман балкырышын җаным, тик син генә кирәк, бары сине кирәк. Сине уйлап ата минем таңым, сине генә сөеп янна йөрәк. Кояш сыман балкырышын җаным, тик син генә кирәк, бары сине кирәк. Seni uylab ata minем balım, seni gene süyüp yanla yürek. Kıyar sımан balkırışın canım, iksin gene girek, bari seni girek. Seni uylab ata minem balım, seni gene süyüp yanla yürek. Kıyar sımан balkırışın canım, iksin gene girek, bari seni girek. Достар, әмнәрре башкаручы Шәкүр хәзерге вакытта яңа җыр өстендә эшли башлаган. Планнары да зурдан, сольный концерты турында да уйлана башлаган. Нәрсә дип әйтик, хәерле булсын һәм чыннан да заллар тутырырга насыйп булсын. Ә бүген исә музыкаль каймак хит парадында Шәкүр үзе генә түгел, аларның Рената Тай белән дуэтларын бергәләшеп тыңлап һәм карап китик. Iskin ayıklarımda hələ də şidillər tuzanı, hələ də tozmağan. Sin, siləmə tuzğa yazmağın, nə siləməni bula alğanın. Əndəşmə artıq bolsa sözlər, yuvaltma bitinə, kilməzsə xəlindən üskə kötər olmasan. Üstürəmə tıpqı Yağmur astında diyeyim sana tapqır senin başağında. Yağmur astında senin başağında. Biz күптән өлбәрләр экранда, шындырмыш артында виртуаль океан, юалту табышлар тартмасында калган. Әйтелмәгән сүзләр Кемдә калды соңгы ялкын, җәйләре җәй түгел, салкын көндә яңгыр. Yağmur astında diyeyim sana tapqır senin kışağında. Yağmur astında senin kışağında. Шәфәк төстә Pink Floyd. Икебезнең берсен коткарырга була, безнең карап күптән читләште курсыннан. Һавышы бер якка күз карасында ай шәүләсе, күз карашы юнәлгән өскә, онытам дисәң дә онытырга бирмәс бер кашан. Йөрәгең гәрәбә, бер кашан дәшмә исемемнән. Бармаклар киселгән дәфтәр бите белән, һәрбер ялган антым соңгысы.
соңгысы ант итәм. Кемдер қалды соңғы ялқын, Җәйләре җәй түгел, салкын. Көндә яңгыр. жей яңгыр астында, бием соңғы тапкыр синең кочагыңда. Жей яңгыр астында, синең кочагыңда. Жей яңгыр астында, бием соңғы тапкыр синең кочагыңда. Жей яңгыр астында, синең кочагыңда. Җырчы Лутси апаның җәй айлары истәлекле вакыйгаларга бай булган. Беренчедән, мәктәпне тәмамлаганга 30 ел. Шул уңайдан барлык классташлары белән җыелышканнар, күрешкәннәр, аралашканнар. Икенчедән инде аның үзе язган җырына клип төшергәннәр. Бу клипны музыкаль кайма хит парадында күреп өлгергәнсездер инде сез үзегез дә. Бу атнада ул клип дуслары 7-нче урынны яулый. Әйдәгез, бергәләп карыйк. Yanıma hileli, min bittik sineki kureli. Gönürlük yar edip sayladım, tik senin hakkında uylarım. Ağlarım ollana, ollana, ballarım ballana, ballana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda, ballarım ballana, ballana, ballarım ballana, ballana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. Бәхетім, үмітім синәлі, мұңланам сағыштан күрәлі. Тик минем бәхетле итәргә, киләлі яныма киләлі. Алларым аллана, аллана, балларым баллана, баллана. Әгәр дә син булсаң янымда, әгәр дә син булсаң янымда, ballarım ballana, ballana, ballarım ballana, ballana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. Ballana, ballana, ballarım ballana, ballana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda, ballarım ballana, ballana, ballarım ballana, ballana. Eğer de sen bulsan yanımda, eğer de sen bulsan yanımda. Дуслар, әгәр дә музыкаль кайма хит парадында җырларга кушылып җырларга гына кирәк дип уйласагыз, ялгышасыз. Талантлы баянчы Илфат Шаихов барыгызны да биетергә дә әзер. Каршы алыгыз, ул бүген 6-нчы позицияда.
Mesela Sirar, Silab Жибер, хәлләр ничек? Все хорошо, просто хочу найти невесту, чтобы она танцевала татарские танцы. Да и меня научила. Эй, брат, не проблема. Onun için Tatarcha öğrenirge, hem birge öğrenirge gerek. Allah Teala'dan sorarsan barысы da bular. Eyde misin? Şu kızlarını kuşatam, eydeler. Sen taptın mı bu sandalyeni? Ya Şamil abi, ne diye sandalyasın bu? Bu bir tilekli komünite tanı sandalye. Ey tilekini. Tilek mi? Tilek Şamil abi de bar da var indi Allah'a şükür. Eşim var, bayanım var, ailem var. İsenlik sağlık var Allah'a şükür. Mene bundan da baya bir jigit oturadır ya. İyi. Onun bir katı tileki var edi. Bir tren kız tabırga. Eyde şuna bula giteyik. Eyde. Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Keks, 7, 8, gute Nacht. Büyükleri kirek, büyükiyin uynar için ilfatla yıkıp kirek. Tarı şiri, kindir şiri, tarı şiri, kindir şiri, tarı şiri, kindir şiri, tarı şiri, hey hey. Әмінә хәзір популяр жыршы Рифат Зариповның серләрен ашар вакыт килеп җитте. Ya Nazlıgül нинди серләре бар инде аның? Ул озакламый, бик тиздән менә TMTV Production командасы белән клип төшерәчәк. Нинди җырга икәнен әйтеп бирәсеңме? Әйдә, менә хәзер име бөтен серләрне дә ачмыйк, бераз гына булса да интрига калсын. Рифат Зариповны бергәләп карыйк. Hayırlı kişler, isen misin, sağ mısın? Hazır! Yazmış mıyız sana, başı gitken
Suyuğun elekki kupsinigen Şiiller bulup teres bağar idim Teresende indim utsinigen Utlarsın geri küngel teresengide Ut bulmağaç teresi bakmalın Şanlarıma urur tabalmış Uranlardan yalğız atladın Utlarsın geri küngel teresengide Ut bulmağaç teresi bakmalın Şanlarıma urur tabalmış Uranlardan yalğız atladın Hadi birge! Bir topşu yaptı direk şanlı Tabinlikken anı kimlerde Dinli kıtni bulut paplap balığın Tereslerde utlasın gene Utlasın gene küngeli terezeyde Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma urur tabalmış Uranlardan yalğız atladım Utlasın gene küngeli terezeyde Ut bulmağaç teresi bakmadım Teresende indi utulasın gel Gökten ahıra yıklap gitkensin Tütken bulsan otum sünmesiydi Gözleyim masinin kimsensin Utlarsın gel küngeli tereseydi Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma urur tabalmış Uranlardan yalğız atladım Utlarsın gel küngeli tereseydi Ut bulmağaç teresi bakmadım Şanlarıma urur tabalmış Uranlardan yalğız atladım Şanlarıma urur tabalmış Uranlardan yalğız atladım Artistlar bilen kızıklı rubriklar, siz yaratkan tapşırılar. Barысы da bizning sotsial chilterlarda ham tintv.tatar saytında. Yazılığız dostlar, күзәтеп baragız. Әле бәлки менә киләсе җырчы Әнвәр Нургалиев турында да берәр кызыклы мәгълүмат та табарсыз. Seni yanımda görürgen Tavışın işitirgen Senin barlıkны duyarga Günde süyesin kile Anlat Ali Niye seni yaratan Sensiz bir minuta duralmaz Senin turunda kuylargan İkevgil uyanırgan Jirdagi eng zo'r baxit Birga gül şotlanırgan Anlat Ali Niye seni yaratan Anlat Ali niye sensiz bir minutda duralmam Anlat Ali Niye seni yaratan Anlat Ali
матур тормышының яме сине иң бәхетле итә иркәңнең назлы сүзе аңлат әле bir minutda duralmam anlat niye seni yaratan anlat niye sensiz bir minutda duralmam anlat niye sensiz bir minutda duralmam Bu atnada muzikal koyma hit paradının 3-nче урынын Шәшкә яулый. Ул кечкенә баласы булуына карамастан иҗат итүен 1 секундка да туктатмый, эшли дә эшли. Казандагы концертына да әзерләнә, яңа җырлар, клиплар өстендә эшли. Әлегә аның "Курыкма" дигән җырына төшерелгән клипан дуслары сезгә тәкъдим итәбез. Курыкма дустым минем, кеше сүзе булыр дип, кеше әллә ни сөйләр. Булмаганны бар иде. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени, елмай син булдыга да. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени, елмай син булдыга да. Яшь бара дип уйланма, алга атла борчылма. Бу тормыш баскычларын баш күтәреп үт алга. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени, елмай син булдыга да. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени, елмай син булдыга да. Бу тормышка киләбез, рәхәтләнеп яшәргә, хыялны чын итәргә, гомерне җыр итәргә. Бу тормышка киләбез, рәхәтләнеп яшәргә, хыялны чын итәргә, гомерне җыр итәргә. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени, елмай син булдыга да. Елама кыен булса, барысы да бит алда. Елап яшь үтәмени, елмай син булдыга да. Елап яшь үтәмени, елмай
Шулай сен булдың адам. Әмне икенче урын иясе Рамил Закиров әлегә фатирсыз гаилә статусы астында йөри. Ни өчен диярсез? Чөнки бу араларда гына фатирларын сатканнар икән. Иҗатка килгәндә яңа моңсу җыры дөнья күргән. Бу җыр аның репертуарыннан аерылып тора дип әйтергә кирәк. Чөнки ул гел теге шаян, күңелле җырлар гына тәкъдим итә иде. Мәсәлән, киләсе җыры да аның ностальгия эффекты өсти. Бергәләшеп карап китик әле. Ну, бу Рамил гел сынга кала инде ул. Гомер буе Егетләр, әйдәгез безне икенче җырны әле. Ой, Гомерләр үтә, ай, шулай яшьлегемдә килә баласы. Ялкынлы мәхәббәт хисләре, шатлыклы иртәләр кичләре, яшьлекнең тылсымлы язлары, йокысыз аттырган таңнары, гомерләр шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы, гомерләр үтә, ай бәхет көтә, шулай яшьлегемдә килә каласы. Сайрыйлар күңелдә, иңнәрдә канатлар талмасын, мәхәббәт янәшә атласын, гомерләр үтә, ай бәхет көтә, шулай ай йөрәгенең дәртле ярсуы, гомерләр үтә, ай бәхет көтә, шулай яшьлегемдә килә каласы. Әмне хәзер абсолют җиңүчене билгеләгәнче, Барлык катнашучыларны искә төшереп чыгачакбыз. Сез дә бездән аерылмагыз. Сизелмичә үтеп китте тагын бер ялгандырым, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем, картайган кебек тә түгел, һаман да яшь күңелем. Сине уйлап атам минем тагым, сине генә сөеп яна йөрәк, кояшсыман балкырышы җаным, тик син генә кирәк, бары син кирәк. Җәй яңгыры астында
Hürmetli тамашачылар, инде кульминацион мизгилләргә дә килеп җиттек. Абсолют лидерны ачыкларга кирәк. Бу атнада җиңүче статусын Гөлсинә Ильясова яулый. Чын күңелдән котлыйбыз. Һәм әлбәттә клипын да куеп җибәрәбез. Yollaydım irkəm Күңеліңдәгі сірлі хисләріңі Бармалар йықма кім білгән Сенің миңа қарата булган ниятіңні Яны йөрәккәм яратудан Қорқма сенің ағылып ғашық болудан Яны йөрәккәм яратудан Бір-бірімізге туры келгенбіз Құйып қойған күбіні шалғанбыз Бір күні екеу сайлағанбыз Сүю деген ұлы хиске шанғанбыз Яны йөрәккәм яратудан Қорқма сенің ағылып ғашық болудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит сенің үшін бұл жерге туған Яны йөрәккәм яратудан Қорқма сенің ағылып ғашық болудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит сенің үшін бұл жерге туған Ул бит сенің үшін туған Жаныбызда мәхәббәтне саклаганбыз Яратуның саф исемен аклаганбыз Яны йөрәккәм яратудан Қорқма сенің ағылып ғашық болудан Яны йөрәккәм яратудан Ул бит сенің үшін бұл жерге туған Җырчылар үз лайыклы позицияларын яулады. Җиңүчеләрне билгеләдек. Инде кызганыч дуслар саубуллашыр мизгелләр дә килеп җитте. Сезнең белән мин Байбулат һәм Назлыгөл Сөнгатова булдык. Бу музыкаль каймак тапшыру иде. Күрешербез дуслар.